Зур Ширмешен елгасы Иделнең сул кушылдыгы кайчандыр мул сулы елга еллар үткән сайын сайыгая бара. Иделне сауыктыру төбәк проекты кысаларында саклагыч урман полосалары утырту, елгаларның экология хәлен яхшырту, пычрак матдәләрнең суга агып төшүен тоткарлау, яр буйларын ныгыту ниятеннән башкарыла. Длина Черемшан у нас, значит, протяженностью... Ширмешен елгасының озынлыгы 40 километр, елга ярынан 200 метр ераклыкта саклагыч урман полосасы утырту өчен без дәүләт урман фондыннан кишәрлекләр эзлибез. Шулай ук кулланылмаган авыл хуҗалыгы җирләрен дә карыйбыз. Булар барысы да район хакимияте, авыл җирлеге белән килешенергә тиеш. Согласовано с администрацией. Быел шулай 12 гектарга якын шыкырлы ерганаклы урыннарга да үсентеләр утыртылган. 90 гектарда урманнарны ясалма утырту эшләре башкарылган. Нурлат районында урманнар 88 мең гектар мәйданны били. ГКУ Нурлатское лесничество 2009. Быел Нурлат урманчылыгында урманнарны ясалма утырту эшләре 90 гектарда башкарылды. Шулай ук 384 гектарда өстәмә урман культуралары утырту каралган. Яңасын утырту белән бер рәттән табигатьнең яшел үпкәсен саклау максатында урманнарда санитар чистарту эшләре дә алып барыла. Безнең 70 гектарга якын участоклар бар җыядырган, балалар оздоровительный лагерь җанында 35 гектар и населенный пунктлар җанында сатулар. Шунда без инде 35-70 гектарга якын саттык. Калды безнең кезге фондка 5 гектарлы 6 гектар калган, 70-75 километрлар агач чектенде 5. Табигатькә сакчыл караш, урманны саклау буенча аңлату эшләрен урманчылар мәктәп укучылары арасында да алып баралар. Заречный ял лагерында алар белән әңгәмәләр үткәрделәр, укучыларны кызыксындырган сорауларга җавап бирделәр. Я остаюсь до 11 класса. 11 сыйныфтан соң эколог булырга укыячакмын. Бу һөнәр минем күңелемә якын. Экология ил күләм проектының Иделне сауыктыру төбәк проекты 2024 елга кадәр дәвам итә.